Bizning meditsina yordami yoqin bo'lgan ish, kadrlar kelirga ish, poliklinikalarga, ambulatoriyalarga шуңа күрә ул эшләр алып барына. Ләкин менә бу елны без бигрәк тә күбрәк эшләячәкбез онкология ауру буенча, профилактика буенча. Шуңа күрә һәрбер гаиләгә керәсебез килә шул информация белән. Нәрсә эшләргә тиеш һәрбер кеше? Диспансеризацияны эффективныйлар булырга тиеш диспансеризация бүгенгә караганда. Шуңа күрә предприятиеларда эшләячәкбез. Менә шушындый приоритетлар, ләкин балалар больницалары буенча ул да бик зур приоритет. Ел сайын информатизация бик зур приоритет. Ләкин менә безнең эшебез кеше как доволен. Һәрбер кеше канагать булырга тиеш. Менә безнең ярдәмгә канагать булырга тиеш. Һәрбер кеше. Үз гадәтләрен үзгәртергә кирәк. Һәрбер кеше үз сәламәтлек турында уйларга тиеш. Ул законда да шулай язылган. Һәрбер кеше үз сәламәтлеген карарга тиеш.